Иске Кулатка районы Кирюшкина авылында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Альбиков Абдрашид Абдулловичка бүген 7 гыйнвар көнне 60 яшь тула. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рәйсә Абдулловна, улы Рафик, килене Диана, оныгы Самир, кызы Илмира, кияве Максим котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Нәкъ 60 ел элек безнең олы бәхеткә, якты дөньяга, сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез һәм яраткан бабакам аваз салган. Авыл җире баласы кичкенәдән үк бик тырыш, акыллы, шук һәм шаян булып үсә. Алтын куллы кешебез гаиләдә бар эшне дә үзе булдыра. Тырышлыгы таң калырдай кешебезгә бик күпләре кирәкле һәм алтынга тиң булган киңәшләр артыннан чабалар. Тату гаиләнең нигезе ихласлык, мәхәббәт, ышаныч һәм тугрылыкта. Бер-береңне аңлап яшәгән чакта гына шул кадәр бергә гомер итәргә мөмкиндер ул. Әйе, канатлар парлы булганда гына яшәү үз матурлыгы белән ачыла. Син тормышыбызның тоткасы. Гомерең буе барыбызны да үз канатың астында алып яши белүче чын ир, әти була белдең. Шуңа да гаиләбездә абруең һәр вакыт зур. Син дип җан атабыз, яратабыз, санлыйбыз. Рәхмәт, рәхмәт барысы өчен дә. Асыл ирләр генә үтә алган, тигез сукмаклардан атладың. Батыр йөрәк, талмас беләк белән җил давылдан безне сакладың. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрмә, бәхетләрең булсын гомерле. Яратамын сине, минем өчен син бик газиз һәм бик кадерле. Кадерле әткәй, балаларым матур үссеннәр дип син кичкенәдән үк бик күп тырыштың. Безнең әтиебез дип без һәр вакыт горурланып кына телгә алабыз. Гаиләбезне бар җилләрдән дә ышыклап, бар авырлыклардан да саклап яшисең. Әтиебез, әниебез өчен бик кадерле, яраткан гомер юлдашы. Алар икәү бергә гомере буе кулны кулга тотып, бу тормыш буйлап атлап киләләр. Сөекле әтиебез, яраткан бабакаем, бүген синең матур юбилеең. Гомер бәйрәмең белән котлап без ихластан саулыклы, бәхетле, озын гомер телибез. Без олыгайсак та, синең өчен һаман балалар икәнебезне сизәбез. Синең бар карашыңнан, бала чактан ук барысын да аңлый идек. Әйткән сүзеңнән чыгарга тырышмыйча яшәдек. Һәм бүген дә нинди генә эшләр башламыйк, синнән башта хәер-фатыха һәм киңәш алабыз. Әтиемнең ышыгында үстем, нәк биек таулар артында. Бүгенгедәй гомер иткән сыман матур яшә әле тагында. Янәшәңдә сөйгән гомер ярым, тирә-юньдә бала, оныклар, бер кайчан да капламаса иде баш ишеңне кара болытлар. Барысы өчен сиңа рәхмәт укып, котлар өчен килдек кунакка. Синең яннарыңнан әтиҗаным китеп булмый шул озакка. Язсын Раббым озын узак кына бала булып безгә калырга. Газиз булган әти-әниемнең яннарына сөенеп кайтырга. Котлы булсын әти юбилеең, бәхетләрең булсын бер бөтен. Иң матур, иң шатлыклысы булсын син дөньяга туган көн бүген. Кадерле Абдрашид Абдуллович, яраткан хатыныгыз, балаларыгыз һәм якыннарыгыз теләкләренә без дә кушылабыз һәм бүләккә алар сайлаган җырны юллыйбыз. Юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, иретең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем.
кешем яшәвемдә син ул әтием һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем гомер бирсен Ходай сиңа саулыктан айырмасын парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием нәкъ син булганың өчен кадерле кешем минем чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием нәкъ син булганың өчен кадерле кешем минем Кадерле күзләреңдә бәхет нуры сибелсен шатлыклардан сөенештән гомер юлың үрелсен изге теләк йөрәгемдә бу җырымда хисләрем мине бәхетле син булганга озак яшәткәем чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием нәкъ син булганың өчен кадерле кешем минем чын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием нәкъ син булганың өчен кадерле кешем минем нәкъ син булганың өчен кадерле кешем минем озак яшә